Тапшыруны дәвам итеп, электрон почтага килгән алдагы котлау хатын укып китәм. Зур Чиркли авылында дөньяга килгән. Чердаклы районы Суходол авылында үскән милләттәшебез Расим Зәкәрия улы Аюповка 15 февральдә 43 яшь тула. Ихлас күңелдән аны әти-әнисе, тормыш иптәше Нурсинә, кызлары Ләйсән, Динә, улы Хамид безнең тапшыру аркылы котлап китәселәре килә. Шушы теләкләргә ихластан сеңелесе Расимә дә үзенең гаиләсе белән кушыла. Безнең якыныбыз гаиләдә беренче бала булып дөньяга туа. Чердаклы районы Суходол авылында мәктәпне тәмамлый. Аннары Ульяновск кооператив техникумында белем ала. 2003 елны алар Нагорный бистәсенә күченәләр. Әлеге елның октябрь айында язмыш аны кабат кындык каны тамган туган авылы белән бәйли. Ул мине үзенә яр итеп кияүгә ала, дип дәвам итә хатны Нурсинә. Бер елдан соң Ләйсән исемле беренче кызыбыз туа. 2007 елны дөньяга икенче балабыз Динә килә. Улы турында хыялланган тормыш иптәшемнең өметләре акланып, өченче балабыз Хамид та Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләк ителә безгә. Тормышта безнең газизыбыз чын ир-ат була белде. Ул чын мәгънәсендә гаиләсенә хуҗа, башлык. Шуңадыр да инде. Хатыны бәхетле, балалары шундый тәртипле. Расим бер кайчан тынгы белми торган кеше. Ул гел нидер эшләргә, тормыш барларга омтылды яшьтән үк. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яратканым, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслар өйдә. Яраткан тормыш иптәшем, әкрен генә ылыгайдык. Шөкер, сөекле балалар кулга алып кычалдык. Тик бу гомернең башлары, азагы ерак әлдә. Насыйп итсен тик бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз исән булсын. Бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кабат матур кышлар белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа чын әти була алганың өчен, безнең бала чакны матур әкияттә итеп, бар затта да ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Әткәебез, яраткан әниебез белән бергә бер-берегезне нык сөеп, күзгә күз карашып, безне шатландырып бик матур гомер итегез. Белегез, без сезне нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп, бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстерәсез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, бар канатлар булып яшәгез. Кадерле Расим, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, без сезне ихластан туган көнегез белән котлыйбыз. Бәхетле булып алга таба да гомер итегез. Хәзер яңгыраячак җырны сезнең өчен багышлыйбыз. Yürü
Mahkemede güne Üzümü sayılağını yazmışlar Yollar bir yerle bitermez Seninle minsinle Ben yapakitli termez Seninle minsinle Ben yapakitli termez Üzümü sayılağını yazmışlar